Куанычлы хәбәр. Республикабызда балалар өчен китаплар көндән-көн күбәя. Без әле Башинформ агентствоһында юкка гына йыелманык. Республикабыздың төп китаптар батшалыгында хәзер заманча әкияттәр бар. Уларны бушлай тыңларга була. Ие, Зәйнәб Ишева исемендәге китап нәшрияты башкорт халык әкиятләре дип аталган өр-яңа аудиопроект тәкъдим итте. Монда Моңсыр, Әбиялил һәм Йомгак әкиятләрен ике телдә язылганнар, русча һәм башкортча. Флюра апай, һез күп эшләйсез, кайсы вакытта аудиокитап язырга өлгердегез? Вакытты теләк зур булһа, табырга мөмкин. Шуңа күрә эш булуга карамастан, вакыт булмауга ла карамастан миңа шылтыраткас китап нәшриятеннән мин хуш куллап ризалаштым һәм канәгатьләнү кисерәм. Ошо әкиятте башкортча укыганым өчен. Әйткәндәй, әкиятләрне билдәле йондызлар укый. Башкортча диктор Флюра Мурзина, эстрада артистлары Расул Карабулатов һәм Зәйнидин, рус телендә Агата Кристи төркеме солисты Вадим Самойлов, якташыбыз Пицца төркеме ясагы Сергей Приказчиков. Аудиокитаптарны тыңлау бушлай. Китап нәшриятының махсус сайтында һәм Яндекс.Музыка сервисы аша. Әкияттә бар хакикат дип юкка гына әйтмәдә. Әкияттәр укыгыз, аудиокитаптар тыңлагыз, белемегезне арттырыгыз. Туальбаева Индира, Булат Закирьянов, Тау-Тау хәбәр өчен.